Самого массового спортивного мероприятия в нашей стране. Ежегодно Всероссийский день бега объединяет сотни тысяч людей. Авыр булмадымы йөгерергә? Юк, авыр булмады. Малайларыгыз ничә яшьтә сезнең? 3 яшь. Алар игезәкләр ахрысы. Игезләр, ие. Алар да мы йөгерде? Алар да йөгерде, без бөтенебез дә йөгердек, но Тимур. Сез инде әзерләнгәнсездер бәлки? Ну, без һаман актив спорт белән шөгыльләнәбез һәм инде урамда да балалар белән дә уйныйбыз һәм, ну, болай йөгермибез инде дистанцияләргә, но балалар йөгерделәр, стартта да йөгерделәр һәм финишка килдек йөгереп. Нәрсә өчен кирәк дип уйлыйсыз бу? Файдалымы менә мондый йөгерүләр? Конечно, файдалы. Ул кешенең сәламәтлеге өчен беренчедән һәм кешедән үзеннән тора. Һәм инде ул бит күп кремнәр дә кирәкми. Киенәсең дә, настроениең булса, һәм инде йөрәгең җанса, күзең җанса, чабасың. Хатын барыгыз да бергә-бергә бер-берегезне яратып, бергә менә чыгарга да сәламәтлек өчен файдалы эш эшләргә. Ягъни елга бер генә түгел, даими рәвештә. Елга бер генә түгел, аны көн саен кирәк. Ул теге сәламәтлек өчен ни кайсы бер көннәр турында гына уйлау түгел, ул көн саен уйларга кирәк. Ләкин көн саен кирәк дигән 7 сәгатьне йокларга кирәк. Көн саен да давление булса сезнең давлениене үлчәргә кирәк. Көн саен нәрсә, нинди ризыкны ашыйсыз, файдалы ризыкны, яшелчәләрне күбрәк ашарга кирәк. Алма, кыяр, чөгендер, кәбестә, кишер, помидор, кыяр. Менә барысын да кеше көнгә 500 грамм ашарга тиеш. Сәламәт кеше менә 500 грамм көнгә ашарга тиеш. Ул теге кайсы бер көннәрдә генә түгел. Менә спорт буенча да шулай. Көн саен кирәк, көн саен кирәк, сәламәтлекне көн саен карарга кирәк. Адил әфәндем, менә сез спорт белән шөгыльләнергә кирәк дип әйттегез бит. Казанда моның өчен мөмкинлекләр бармы? Әйтик, йөгерү өчен махсус трассалар бармы? Велосипед өчен махсус Бар, трассалар бар. Менә хәзер безнең бик әйбәт парклар Казанда быел парклар елы. Шуңа күрә парк Горького, парк Урицкого, скверлар. Анда бөтен җирдә ул дорожкалар бар бүген. Иренмәскә генә чыгарга да йөрергә кирәк, ләкин кеше тазарса, аның зыяны күп. Менә 1 килога тазардык икән, безнең давление 1 миллиметр ртутного столбага уже күтәрелә. Менә шул гәүдә өчен генә. Шуңа күрә иренмәскә кирәк. Сез үзегез спорт белән шөгыльләнәсезме? Мин үзем җәяү йөрим, көнгә 40 минут йөрергә тырышам, эшкә барам җәяү, эштән кайтам җәяү. Ләкин менә мин көн саен җиде километр ярым йөрергә тиеш. Үземә менә шушындый планнар куйдым. Юра!